Ужас. Жүрей тұрған түгіл мұнда. Урам кеңілігінде, кіші бейкілігіндегі законсыз шүплік, ұзынлығы да 20 метрлап. Бұтау үйімлеріне Қозанның учительскі урамында юлғасын. Қолдықларны мұнда контейнерларға ғына тутырмайлар. Фәрида Бабкова күнде шушы шүплік йонынан уза. Бұл мәселе холқны инде күптен бүршиді. Газель фургон білән келелер, фургон газелі білән. Тез-тезген арғыталар да, кетіп баралар шыпыртқына тезгені. Кіші көргенше. Енді мұнда самосерві шөплігі жиылды. Шәқси құжалықлар, оларның мусорлары міне көз бойы бақшалар жештірділер қазір бітін мусор шушында. Сул яқта машина юлы, оң яқта шүпшар ийме. Яқын тирәдә яшәүчеләр сүзләренчә, мондай хәл җәйкене башланган. Күргәнебезчә, монда көн күреш калдыклар гына түгел, иске җиһаз, тәгәрмәчләр, төзелеш материаллары да бар. Вахитов һәм Иделбуй районнары хакимиятендә хәбәр итүләренчә, мәйданчыкны даими чистартып торалар. Җәй һәм көз айларында гына моннан 150 машина шүп түккәннәр. Мы знаем о такой проблеме, как несанкционированная свалка. Учительская урамындагы законсыз шүплек турында без беләбез. Хәзер Татарстанның экология министрлыгы белән берлектә бу мәсьәлә буенча эш алып барыла. Проблеманы чишү юлларын карыйбыз, мөмкинлекләр эзлибез. Җәйін бу тирәдә сосы ис таралса, хәзер инде монда күселәр, хуҗасыз этләр яләшкән, кимерүчеләр күрше йортларда да күренә башлаган. Күселәр жүрей инде, күселәр жүрей. Ана иге керәләр, нигә менә организацияларга керәләр, анда рәхәтләнәләр. Якын тирәдә яшәүчеләр дәүләт хезмәтләре порталында да мөрәҗәгатьләрен калдырган, әмма артык үзгәрешләр юк диләр. Госуслугада хат язган идем, фотографияларны җибәргән идем, машиналар килгән иде, чистарткан иде. Ләкин кеше бу шүпне ташлый да ташлый. Кешенең бер нинди дә соз дигән әйбере юк. Без шунда вакытта гына бирегә шүп тиягән трактор килде. Тик камераны күргәч, ул калдыкларны контейнерга бушатырга булды. Экология министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, сентябрь аеннан гына бирегә 16 тапкыр рейд оештырылган. 3 кешене тоткарлыйлар. Шүпне монда күбесенчә тилне ташлыйлар диләр. УК ПЖКХ контейнер площадкаларны давай андагы якындагына поселокка, тракторный урамына күчерик диделәр. Шундан соң без аннан соң ничек булса да бу пычмакны ябырга кирәк дип мөрәҗәгать белән чыктык. Анда или кыйма белән тотып алырга кирәк, или анда бетонный блоклар белән капларга. Чтоб машиналар, тракторлар, зур техника кирип, бу шүпләрне түкмәсеннәр өчен. Видео күзәтү камералары куюда тиешле нәтиҗәләргә китермәделәр экология министрлыгында. Мондый тәҗрибә Казанның авиатөзелеш районында булган инде. Шүп иемнәре кимегән, ләкин кешеләр калдыкларны башка җиргә ташый башлаган. Учительский урамындагы мәсьәлә кайчан хәл ителер, әлегә билгесез. Олия Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.